Юлга таба дәвам итеп, кабат Самара шәһәреннән килгән котлау сәламен укып китәм. Исәнме, Галия? Инде сезнең тапшыруга беренче тапкыр гына язуыбыз түгел. Эшегез белән һәр вакыт канәгать калып, сыкланып карыйбыз. Бу юлы безнең улыбыз, энебез Борханов Азат Кәзим улына 60 яшь тулу уңаеннан язарга булдык. Дип башлаганнар бу язманы әтиегез Кәзим, абыегыз Нәзим һәм тормыш иптәше Фәния, сеңлегез Гүзәл, тормыш иптәше Салимян, сеңлегез Алисә, тормыш иптәше Илдар, барчасы да бала оныклары белән. Кадерлебез 1962 елның 16 апрелендә Куйбышев, хәзерге Самара өлкәсенең Камышлы районы Бүзбаш авылында гаиләдә икенче бала булып дөньяга килә. Әтисе Кәзим, әнисе Нәгимәнең шатлыгы, абысының улы сөенече, ярдәмчесе, үзеннән соң туган ике сеңлесенә булышчы һәм яклаучы булып үсте. Туган авылының мәктәбендә 4нче сыйныфны тәмамлап, 10нчы сыйныфка кадәр 5 чакрым ераклыкта урнашкан Камышлы авылында белем алды. Әлеге 6 елын сагынып сөйләрлек күп хатирәләр бар. Чөнки төрле һава торышы булуы сәбәпле авылга кайта алмыйча интернатта да яшәргә туры килгән. Кыр һәм урманнар аркылы кар, яңгыр астында да җәяүли я булмаса чаңгыда да кайтып Әмма ни кадәр йөреп укулары авыр булса да, ул барыбер тырышлык күрсәтте. Бик күп төрле спорт чараларында гел алдынгы спортсменнар рәтендә булды. Район һәм өлкә күләм спорт бәйгеләрендә беренче урыннар яулады. Ә инде кичкенә чагыннан ук аның зур мавыгуы техника булды. 1979 елда мәктәпне уңышлы тәмамлап, туган авылында 3 ай буена комбайнер ярдәмчесе, штурвальный булып хезмәт юлын башлап җибәрә. Шул ук елның азаккы 4 айында Досафта юллама буенча белем алып, шофер буларак колхозда төрле юнәлештә эшләр башкара. Ә инде 1980 елның алмагачлар чәчәк атып торган гүзәл май аен һаман да хәтерлибез. Чөнки бу чакта Азатыбызны армия сафларына алдылар. Ил чиген саклау гаскәрләрендә Украина башкаласы Киев шәһәрендә хәрби хезмәтен намуслы килеш үтәп кайтты. Ул елларны да Азат җылы килеш искә төшерә. Шуңа да хәзерге вакытта булган Украина белән бәйле хәлләрне бик авыр кичерә ул. 1982 елда армиядан кайткач, Татарстанның Әлмәт шәһәрендә төзүчелек техникумында автомобильләргә техник хезмәт күрсәтү һәм ремонтлау факультетында укып чыкты. Язмыш аңа ул чак Себер якларына, Төмән өлкәсе Береза районы Игрим эшчеләр поселогында 4нче автобазада өлкән мастер буларак эшләргә язган булган. 1985 елдан алып 2018 елга кадәр бер урында аның хезмәт юлы уза. Нык адымнар ясап, автоколонна җитәкчесе, өлкән инженер, ә соңыннан 2009 елдан алып 2018 елга кадәр әлеге автобазаның җитәкчесенә дә үсеп җитә ул. Лайыклы ялга китсә дә тик тормый. Бүгенге көндә дә спорт белән шөгыльләнә. Аеруча аучы, балыкчы буларак та дуслары арасында таныш. Гомумән аның кулыннан килмәгән бер генә дә эше юк дияргә кирәк. Шәхси тормышына килгәндә, яраткан тормыш иптәше Галина белән бергә яшәүләренә дә инде быел 35 ел тула. Ә кайчандыр аларның танышулары Челябинск шәһәрендә командировкада булган чакта 1987 елда башлана. Аралар ерак булса да, бер караштан уңгашып булган Азатыбыз еш кына Галинага күрешергә бара. Сөю тулы гашыйклар сөйләшеп, язышып, бер ел эчендә кушылырга карар кабул итәләр. Олы мәхәббәттә кызлары Катяны да тәрбияләп үстерделәр. Ул хөрмәтле әти, өй шуныгына яраткан бабакайда. Өстәвенә, Азатыбыз бик туганчыл. Һәр вакыт хәлләрне белешеп, авыр чакта иң беренче ярдәм кулын сузырга ашкынып торучы якыныбыз ул. Арабызда күп чакрымнар булса да, һәр вакыт туган якларына, әти-әнисе, кардәшләре янына еш кына кайта ул. Кызганычка каршы, февраль башында әниебез мәңгелеккә күзен йомды. Аллага шөкер, әтиебез әлегә исән сау. Гомерләре генә озын булсын. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелленем. Бүген карап аптырап торам, шул кадәр вакыт уздымы инде. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Һәм көчең бар хыялларыңны, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышыгыз нык булсын. Мал муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын.
Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын, ә бәхет кошларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк-бар мәсьәләләргә дә борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа иреш. Кыйммәтле кешеләр белән очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер, һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме жан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. 60 яшьләр тулды менә, җитештең бабай булып, оныкларыңны кочасың якты шатлыкка тулып. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Галяң белән кулын кулга тотынышып атлагыз. Оныкчаларны күрергә хыял, максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Кадерле Азат Казимович, якыннарыгыз юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр сезгә юллыйбыз. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түрләреннән үтмәсенләр салкынна. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri tirilir, var şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Күңелләрнең түрләреннән çığa bit ol şul telək. Birge bize bit köşlü, iğne kuyvanda. Matur uyları bile